Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгатава кайбер темалар турында кыскача. Язгы ташу вазгыяте әлгә тотыруклы, Чаллыда нинди чаралар күрелә? Чаллының ГЭС бистәсендәге мунчасын реконструкция көтә. Шәһәрдәшләрнең яраткан урыны ничек үзгәрәчәк? Язгы ташу мәсьәләсен контрольда тотарга бүген шәһәр мэры аппарат киңәшмәсе вакытында шундый йөкләмә бирде. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, әлеге вазгыять шактый тыныч, Россиянең кайбер төбәкләре турында исә булай әйтеп булмый. Мәсәлән, Дагыстанда шәһәребездәге гидротехник корылмалар ревизия узды дип билгеләде мэр. Ләкин эш дәвам итәргә тиеш. Наил Мәгъдиев автомобиль юллары предприятиесе идарәче компанияләр хезмәткәрләренә куркыныч янган урыннарга игътибар итәргә кушты. Поэтому внимательным образом еще раз обратить на это внимание и организовать дежурство, что обычно мы в такое время и делаем, в период интенсивных выпадений осадков. Это и снег с дождем показывает, и дождь может быть, будет он обязательно. В этот период это бывает. Поэтому мы знаем места подтопления городских территорий, знаем, что в таких случаях необходимо делать. Йорчалы мэр Наил Мәгъдиев барлык сорауларны да хәл итүне сорады. Бернинди көтелмәгән моментлар булмасын өчен цоколь катларны, подвалларны, коюларны тәртипкә китергә кирәк. Исегезгә төшерәм, берничә ел элек притяжение комплексын кар эреп су басты. Ул вакытта су басу зонасына парковка, балалар майданчыгы, подвал һәм хәтта беренче катлар да эләкте. Шулай ук бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә җылыту сезоны темасында игътибарсыз калдырмадылар. Ярчалы мэры хәбәр иткәнчә, ул әле дәвам итәчәк. Температураның түбәнәюе фаразлана. Хәзер салкын һәм дымлы һава дип өстәде Наил Мәгъдиев. Ул шулай ук искәрткәнчә, берничә ел элек 15 майда да әле җылыту сезоны тәмамланмаган булган. Торопиться не надо. Всему свое время, поэтому отопительный сезон продолжаем. Все учреждения должны быть обеспечены теплом, другими коммунальными услугами. Наступит время, наступит соответствующая температура, тогда будем принимать решения. Исегезгә төшерәм, 5 көн дәвамында уртача тәүлек температура 8 градус һәм аннан югары булса, җылы бирү тукталачак. Батареялар 20 апрельдан да иртәрәк салкын булмаячак дип планлаштырыла. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллының иң популяр мунча комплексларының берсе масштаблы реконструкцияга әзерләнә. Сүз ГЭС бистәсендәге мунча турында бара. Әзерлек эшләрен барышын Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм Республика Дәүләт Советы һәм шәһәр советы депутатлары белән партия десанты бәяләде. Чаллы пенсионерларының яраткан урыны ничек үзгәрәчәген хәбәрчебез белде. По-моему, не был еще в истории, чтобы ремонт мы производили городской бани. Специфический объект. Бу бинаны 50 ел элек төзегәннәр, бу вакыт эчендә бирдә бер генә капиталь ремонтта ясалмаган. Хәзер исә федераль һәм республика программалар кысаларында ГЭС бистәсендәге икенче шәһәр мунчасын масштаблы яңарту көтә. Данный объект получил финансирование республиканскую. Сметная стоимость капремонта данного составляет 245 миллионов, это включая ИТК и так далее. Поэтому мы с 1 числа Аллаға тапшырып приступили. Эш күләме зур. Рубин Батиков сүзләренчә, канализация, вентиляция, җылыту системаларын һәм җиһазларны яңарту планлаштырыла. Үзгәрешләр бинаның фасадында да кагылачак. Что подразумевается под капремонтом, это уже все. Начиная и кровли, это новое, все. считайте, новое Все полностью, да. Одно основа остается. Озак вакыт файдалануга карамастан мунча пенсионерлар арасында бик популяр. Монда хәтта яңа шәһәр халкы да килә. Айга уртача 2000-нән артык кешегә хезмәт күрсәтәләр. То есть здесь наши бойцы, в том числе инвалиды, да, маломобильные, ветераны СВО тоже смогут приходить сюда и получать банные услуги. Да? Вот, Правильно мы говорим? совершенно верно вы сказали.
Мунча барлык стандартлар буенча ремонтланачак. Моннан тыш бирдә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен лифта барлыкка киләчәк. Барлык кирәкле шартлар тудырылачак дип сөйләделәр подрядчылар. Бане очень нужна, вопросы гигиены, ведь они каждый день возникают перед нами. И согласитесь, даже если у тебя комфортабельная квартира и душевая комната, все равно душ – это не баня, где ты можешь прийти с близкими, с веничком, помыться, распариться. Ну что, чаю попить, поговорить. Я искренне рада, что у челнинцев появится, наконец, модный, красивый, удобный, безопасный объект, где можно будет, знаете, проводить времена с близкими, субботние вечера. Яңартылган мунча үз ишекләрен 1 сентябрьдә ачар дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Бу атнада 12 апрельдә православие динен тотучылар иң төп бәйрәмнәрнең берсен Пасханы билгеләп үтәчәкләр. Өстәлләренә традицион рәвештә куличлар, буялган йомыркалар, эремчек Пасхасы белән бизиләр. Менюны төрлеләндерергә еракын чыгыш затлы ризыкларын өстәргә мөмкин. Тәмле яңа продукцияны Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Сезне Green Сәүдә үзәге 1 кат адресы буенча көтәләр. Үзәк керү урыны. Еракын чыгыш затлы ризыклары Пасхада бәйрәм өстәле өчен бик яхшы карар өстәвенә бик пост тәмамланганнан соң алар менюны төрлеләндерергә ярдәм итәчәк, ашамлыклар тәмле һәм туклыклы булачак. Еракын чыгыш затлы ризыкларын Камчатка, Улдыга һәм Балыга ярминкә күргәзмәсендә тәкъдим итәләр. Ассортимент хороший, большой. Такая редкая рыба, которая у нас здесь не водится, только на Камчатке, видимо. Вот, решили за деликатесами зайти. Хочется же, чтобы после зимы укрепить здоровье, иммунитет. Вот. Для этого я беру. Мы берем только это икру. Очень люблю рыбу, очень нравится, очень хорошие у них продукты, поэтому сюда мы ходим постоянно. Спасибо им, то, что нас угощают. Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсендә киң ассортимент балыкның 35 артык төре бар. Тунец, палтус, майлы балык, хит, Сөлейман балыгы. Еракын чыгыштан ас-сызлы, кайнар һәм салкын ысул белән ысланган балык, затлы ризыклар тәкъдим ителә. Рыбка доставляется прямиком с Камчатки без глубокой заморозки, что позволяет сохранить все полезные свойства. А также рыба коптится на натуральных топилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Әлбәттә, Пасха өстәленең бизәге өчен кызыл улдык булачак. Бөртекле, эре, тозлы, тәмле. Green Сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсенә килегез. 1 кат үзәк керү урыны 6 апрельдән 12 апрельгә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 6 по 12 апреля. ТЦ Грин, центральный вход. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.